Эфирден алқылар вақты студияда Алсу Нұриева исенмісіз. Бүгінгі шарылышының түп темалары. Мақсус урында рұқсат. Әлметті фейерверкларына қойда жіберге мүмкінлігі белгілі. Пиротехниканы мақсус магазинлардан ғана сатып алырға рұқсат етілі. Аның әрбір ісінде сертификат болырға тиеш, инструкция болырға тиеш. Инструкция орыс тілінде yazылған болырға тиеш, һәм оңлайышлы болырға тиеш. Ата-бабай мирасы шанышлы құлларда. Кадим Әлмет коллективі башқарылған ішлер һәм алдағы планнар турында сөйледі. То, что мы делаем, есть на это спрос, тем более кругом в Поволжье, везде есть технический ансамбль, везде есть материал. В Татарстане почему-то его нет, этого. Очень странно. И поэтому мы, я считаю, должны нести эту миссию, донести. Бейушіге сөз әйтмәгіз бей-бей ұстара. Ознақайда юнарми ешөсмірлер іштимағи хәрәкәті түгәрәгіні еруші балалар қатнашында бал ұзды. Бұл хәрәкәт инде патриотик тәрбия беру үшін ең бірінші мақсат шул. Біздің юнармейцлар түрлі шараларда қатнаша инде. Ол инде военно-прикладной, шундай направление бойынша, творческие направления бойынша. Қолабызда еуған қорны шистарту дәуам ете. Бүгін 18:30-дан алып ішлер тәмамланғанша Тельман 8 март урамнарын қордан шистарту ішлері алып барылашақ. Ел бойындағы автомобильлер мақсус техникаға территорияны сыйфатлы етіп шистартырға құмаушаулы. Шуңа қызғанышқа машина еру үліші тарая. Шәһәр автомобиль юллары идарәсе хезмәткәрләре шәһәр урамнарын һәм тротуарларны вакытында һәм яхшы итеп кардан чистарта алсын өчен юл кырыйларыннан транспорт чараларын алып куюны сорыйлар. Машина кую кайсы көннәрдә тыелганын күрсәтүче билгеләргә дә игътибар итәргә онытмагыз. Ел сайын декабрь һәм гыйнвар айларында пиротехника яңа ел бәйрәм кәефен булдырырга ярдәм итә. Әмма бу чара максималь җаваплылык таләп итә. Билгеле бер кагыйдәләрне үтәмәсәң, җәза да бирелергә мөмкин. Әлбәттә, фейерверкларны кайда җибәрергә мөмкин һәм тәртип бузучылар өчен нинди җаваплылык каралган? Бу сорауларга җавапларны безнең төшерү төркеме белде. 25 декабрьдән Татарстанда махсус янгынга каршы режим гамәлгә керәчәк. Пиротехниканы куллануга чикләүләр яңа ел һәм Рождество бәйрәмнәре чорына кертелә һәм 2025 елның 8 гыйнварына кадәр дәвам итәчәк. Бу чорда фейерверкларны сәнәгать, транспорт инфраструктурасы, ягулык энергетика комплексы объектлары чикләреннән 500 метрдан да якынрак. Шулай ук торак коммуналь, авыл хуҗалыгы объектлары, кешеләр күп була торган урын, автомобиль юллары, шәхси йортлар һәм күп фатирлы торак йортлар чикләреннән 30 метрдан да кимрәк арада җибәрү катгый тыела. Махсус режим вакытында дәүләт инспекторлары белән рейдлар үткәреләчәк. Пиротехниканы дөрес җирдә кулланмаучыларга штраф игълан ителәчәк. Штрафларның күләме физик затларга 10 меңнән 20 меңгә кадәр. Вазифаи затларга 30 меңнән 60 мең сумга кадәр, юридик затларга 400 меңнән 800 мең сумга кадәр штраф каралган. Әлбәттә, әлеге көннәрдә пиротехниканы куллану өчен 5 мәйданчык билгеләнгән. Бу юбилейный стадионы артындагы футбол кыры янындагы машина кую урыны, безнең калынлыгы 10 см-дан артыграк булганда шәһәр күле, экстрим парк территориясе, Гафиятуллин һәм Әминов, шулай ук Ленин һәм Әминов урамнары киселешендәге мәйданчык. Моннан тыш районның торак пунктларында тагын 54 мәйданчык җиһазландырылган. Пиротехниканы махсус магазинлардан ғана сатып алырға рұқсат етілі. Аның әрбір ісінде сертификат болырға тиеш, инструкция болырға тиеш. Инструкция орыс тілінде yazылған болырға тиеш, һәм оңлайышлы болырға тиеш.
Һәрбер пиротехниканың үзенең инструкциясы, үзенең таләпләре, шуның өчен һәр чакта да әйбәтләп укырга кирәк беренче чиратта. Шуннан соң гына кулланырга мөмкин. Колабызда күп фатирлы йортларда газ җиһазларына техник диагностика ясала башлады. Махсус оешма газ үткәргечнең эксплуатация шартларын, техник торышын һәм эчке газ үткәргеч өлешләрен алыштыру яки реконструкцияләү кирәклеген билгели. Бу процедура кем өчен мәҗбүри һәм аның ничек узганын алдагы минутларда сөйләрбез. Проверяем, хотели квартиры ваши показать наглядно, что мы делаем. Фәнис Мифтахов һәр вакыт белгечләргә ышанам һәм квартирага кертәм дип, тик газ җиһазларына техник диагностика уздыру турында беренче тапкыр ишетүен ассызыклый. Нет, не слышал. Не слышал? Нет. Сами на работе как-то не до этого. Белгечләр газ турбаларының торышын подъездда да, фатирларда да бәяли. Иң мөһиме коррозия процессы барлыгын ачыклый. Хөкүмәт карары нигезендә мондый диагностика 30 елдан артык элек төзелгән күп фатирлы йортлар өчен мәҗбүри. Тик искәртеп үтәргә кирәк, җаваплы белгечләр техник хезмәт күрсәтү яки агымдагы ремонт белән шөгыльләнми. Аларның бурычы газ үткәргечнең җитешсезлекләрен ачыклау. Это нужно для того, чтобы вы... Әлеге эш проблемалы участокларны ремонт кирәкле урыннарны ачыклау өчен кирәк. Шулай итеп, проблемалар ихтималын киметәбез. Бу бик мөһим процедура, чөнки бу йортлар төзелгән елларда ГОСТ һәм башка кагыйдәләр кулланылмаган. В будущем. То есть это работа на перспективу. Потому что в процессе монтажа, в те годы, когда эти дома строились, СНИПы, ГОСТы были другие. И подход к работе был другой. Смотрим шину. Белгеч газ турбалары изоляциясын югары сизгерле газ анализаторлары ярдәмендә тикшерә. Җайланма төзек булмаса, шундый тавыш чыгарган булыр иде. В подъезде наша задача зачистить шины. Подъездагы һәм квартирада үткәрелә торган эшләр бер үк дисәк тә була. Без җилләр чистартабыз, контроль нокталары куябыз, турбаның калынлыгын үлчибез, ретеп ябыштырылган җилләрне күгәреккә тикшерәбез һәм башкалар. Шулай ук этажлар һәм стеналар арасында турбаларның торышына игътибар итәбез. Провисаний, участков напряжения газопровода, правильность прохождения в межстенных и межэтажных перекрытиях. Әгәр сез шушындый белдерү күрәсез икән, димәк, сезнең йортта тиздән газ турбаларын тикшерү чарасы узачак. Шикләнгән очракта белгечтән таныклыгын сорап тикшерергә мөмкин. Шулай ук үзегезнең идарәче компаниягә шалтыратып та әлеге сорауга ачыклык кертеп була. Процедура өчен түләү коммуналь түләүләргә кертелгән. Өстәмә акча бирергә кирәкми. Тикшерүдән соң белгечләр идарәче компанияләргә газ үткәргечнең торышы турында мәгълүмат бирәләр. Я нарисую аксонометрическую схему, туда занесу все эти дефекты, и потом все это вместе уже с результатами, с теми результатами, которые ребята принесут с квартир, это все отправится уже в заключение. И на основе всей этой информации будет сформировано заключение, в котором будет сказано, на какой срок продляется срок службы газопровода. Газ җиһазларының техник тикшерүен Әлмәттәге 600-дән артык йорт көтә. Диагностиклау 200 бинада инде үткәрелгән. 2020 елда колабызда Татнефть компаниясе тарафыннан Кадим Әлмәт коллективы булдырыла. Аның максаты Идел буенда яшәүче халыкларның музыкаль мирасын популярлаштыру. Коллективның миссиясе уникаль музыка коралларын куллану һәм әсәрләрне башкаруга аутентик якын килү аша традицион мәдәниятне торгызу. Коллектив Әлмәт иҗтимагый үзәгендә Россиядә иң зур борынгы артефактлар җыелмасы булган Төрки музыка кораллары күргәзмәсендә нигезләнә. Бу мирас белән илһамланган ансамбль музыкаль төркем генә түгел, ә Идел буе халыкларының күп гасырлык тәҗрибәсен һәм генетик хәтерен эзлекле рәвештә популярлаштыручы булып тора. Масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләре Кадим Әлмәт коллективы белән очрашып, башкарылган эшләр һәм алдагы планнар турында фикер алышты. Тулырак Рәдифә Нугманова материалында. Борынгы төрки музыка уен кораллары күргәзмәсендә Кадим Әлмәт төркеме чыгыш ясый. Алар уйный торган кораллар я борынгы, я шулар үрнәгендә яңадан ясалган. Алар чыгарган авазлар да ислам дине кабул ителгәнчегә кадәр күпкә алдан яңгыраган җырларга алып кайтырга сәләтле.
Кадим Әлмәт төркеменең килеп чыгуы иҗтимагый үзәктә булдырылган борынгы төрки музыка уен кораллары күргәзмәсе белән турыдан-туры бәйле. Экспонатлар турында сөйләр өчен аларны өйрәнергә туры килә. Тотып уйнап карагач, коралның яңгырашы барын да таң калдыра. Нәтиҗәдә Кадим Әлмәт исеме астында этник музыка коллективы барлыкка килә. Аның беренче зур хезмәте борынгы Болгар риваятләренә нигезләнеп эшләнгән зур чыгышы 2022 елда сәхнәгә куела. Программа Татарстан һәм күрше өлкәләрнең 220 артык авылы буйлап экспедицияләр вакытында җыелган материалларга нигезләнгән. Шуннардан соң төркемнең Бөек Болгарның гаҗәеп тарихи исемле беренче альбомы чыга. Ул профессиональ тәнкыйтьчеләр тарафыннан югары бәяләнеп, шул ук елны этник музыканың Россия премиясе җиңүчесе була. У нас это 24 год был, это масса эфиров. Бу ел безнең өчен төрле дөнья радиостанцияләрендәге популярлык белән истә калачак. Бездә Америка Кушма Штатларыннан башлап Бөек Британия, Франция, Германиядә кызыксынып тыңладылар, фикер алыштылар. Төркиядә булган бер очрак истә калган. Яныбызга олы яшьтәге пар килеп, бу безнең яшьлек җырлары ди. Алар кайчандыр илдән күченеп киткәннәр һәм татар җырлары белән араларын үзгән булып чыга. Ә без аларга үткәннән хәбәр булып килеп ирештек. Слушала в Турции, подошла одна пара, иммигранты, старенькие. Она пришла, это как песня нашей молодости. Это единственный случай был, где люди услышали, потому что они уехали, они не интересовались, что происходит с татарской музыкой. То есть они законсервированы, в Турции жили, и мы, можно сказать, приехали из прошлого. Бу әсәр артыннан ук Гаяр Җәнә исеме астында төбәгебездә яшәп реаль шәхес тарихын чагылдырган тагын бер программа булдырыла. Анысы агымдагы ел башында дөнья күрде. Ул 16 композициядән тора. Программада бәйетләр, лирик хикәяләр, риваятләр, Гаяр Җәнә тарихы аша бер сюжетка берләштерелә. Алар кылкубыз, думбра, дәф, ятаган, курай кебек төрки музыкаль уен коралларында башкарыла. Шулай ук дөнья халыкларының кайбер инструментларын да ишетергә була. Мы были в Москве, мы в Турции, например, выступали, да? Без күп җирләрдә булдык. Мәскәүдә, Төркиядә мисал өчен каягында булсак та, безне яратып кабул итәләр. Бу беренче чиратта безнең сәнгать җитәкчебезнең тырышлыгы. Ул төннәрен йокламый безгә программа төзи ала. Потому что это большая его работа. Он вначале не спит для того, чтобы написать нам новые интересные программы. Кадим Әлмәт ансамбле белем бирү эшендә актив катнаша. Этник музыканы һәм төбәк тарихын популярлаштыруга юнәлдергән лекцияләр, мастер-класслар һәм концертлар оештыра. Бу яшьләргә һәм өлкәннәргә милли мәдәният белән якыннан танышырга, аның байлыгы һәм тирәнлеге белән илһамландырырга мөмкинлек бирә. Я скажу громко, я считаю, что это... Бу эшне мин Татарстанның этник киләчәге дияр идем. Казандагы барлык охшаш төркемнәрне беләм. Берсе дә бездә башкарылганга тормый. Идел буендагы башка төбәкләрдә этник юнәлешне тергезүчеләр бар. Татарстанда никтер юк. Шуңа күрә без алынган эшне миссия дип кабул итәм. Һәм без аны тиешле югарылыкка күтәрергә тиешбез дип саныйм. То, что мы делаем, есть на это спрос, тем более кругом в Поволжье, везде есть этнические ансамбли, везде есть материал, в Татарстане почему-то его нет, этого. Очень странно. И поэтому мы, я считаю, должны нести эту миссию, донести. Ансамбль Россия һәм халыкара фестивальләрдә актив чыгыш ясый, аудиторияны Идел буе халыкларының уникаль әсәрләре белән таныштыра. Сүз уңаеннан иртәгә Әлмәт иҗтимагый үзәгендә Гаяр Җәнә программасын күрергә була. Чыгыш 18 сәгатьтә башлана. Рәдифә Нугманова, Олег Павлов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Ознакайда юнармия яшүсмерләр иҗтимагый хәрәкәте түгәрәгенә йөрүче балалар катнашында бал узды. Анда районның хәрби комиссары Руфат Гайнетдинов, юнармия штабы начальнигы Ринат Җиһаншин, мәгариф идарәсе начальнигы урынбасары Зөлфия Зарипова да булды. Биюле тамашаны безнең төшерү төркемендә күреп кайтты. Мондый бал районда әле беренче тапкыр уза. Анда барысы 100 укучы катнаша. Авыл мәктәпләреннән килүчеләр дә бар. Түгәрәкләрдә инде айрым автомат җыю, анда противогазский, гражданская оборона, менә шундый тактик әзерлек. Һәрберсен инде физподготовка, һәрберсен шулай әзерләргә тырышабыз. Ярышларда катнашырга тырышабыз инде. Юнармия хәрәкәте районда инде 2016 елдан эшли. Бүген анда 500дән артык бала исәпләнә. Бу хәрәкәт инде патриотик тәрбия бирү өчен иң беренче максат шул. Безнең юнармейцлар төрле чараларда катнаша инде. Ул инде военно-прикладной шундый направление буенча, творческий направление буенча. Балалар бу бәйрәмне көтеп алганнар, ай дәвамында әзерләнгәннәр.
Санова Арина, мы учащиеся лицея. Минем кызым Арина 4-нче лицейда укый, бик күп түгәрәкләргә йөри. Сәләт, шулай ук юн армия хәрәкәтенә. Аңа бик ошый. Юнармейского движения. Ей это очень нравится. Чара барышында 20-гә якын кыз һәм егет тантаналы шартларда юн армия сафларына кабул ителде. Бәйрәм бүләксез булмый. Әлеге минутларда район тормышында, мәктәп тормышында актив катнашкан, төрле олимпиадаларда җиңүләр яулаган егет һәм кызларга җитәкчеләр тарафыннан бүләкләр тапшыру тантанасы бара. Яңа ел алдыннан узган кичәнең кунаклары Кыш бабай белән Кар кызы булды. Минуэт, мазурка, полонез, вальсларын тамашачылар яратып кабул итте. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Қолабызда 22 декабрьдә Нефтчеләр мәйданында үзәк чыршы ачу тантанасы була. Күңел ачу программасы сәгать көндезге 3-тә башлана. Кунакларны музыкаль спектакль, иҗади концерт һәм интерактив программа көтә. Бу көнне шулай ук Кыш бабай резиденциясе дә эшли башлаячак. Анда җыр яки шигырь өчен истәлекле бүләк алырга мөмкин булачак. Моннан тыш биредә шәһәрнең бәйрәмчә бизәлгән мәйданчыклары буенча яңа ел квест маҗарасы да ачыла. Резиденция көн сайын 7 гыйнварга кадәр Нефтче мәдәният йорты каршындагы мәйданда эшләячәк. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Сытинская сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.